Хәерле кич. Татарстан Республикасының Лениногорск районындағы кошчылык фабрикасында кош гриппы табылу сәбәпле 9 районда карантин игълан ителде. 220 мең баш тавык юкка чыгарылачак. Нигә бу шир гел әйләнеп кайта һәм аннан ничек сакланырга? Студиябыз кунаклары белән бүген шул хакта фикер алышабыз. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Иң беренче чиратта укып әйтеп узыйм. Районнарына 9 район дип әйттек бит инде. Лениногорск, Азнакай, Әлмәт, Баулы, Бөгелмә, Зәй, Сарман, Ширмешән, Ютазы районнары җирлекләре эләгә безнең карантин территориясенә. Идрис әфәнде, бу карантин нәрсә дигән сүз бу? Бу районнардан хәзер күкәй даласы түгел, кемдер йомырка дип әйтә инде. Тавык таласы түгел, бу кайчанга кадәр барачак? Хәерле кичләр. Бу карантин 9 районда безнең инде как зона наблюдения дип атала. Безнең республика рәисе Миннеханов указы белән 29 августтан бу 9 районда карантинга зона наблюдениягә керде. Монда сату алуда карантин вакытында ул безнең карантин 21 көн соңгы үлемнән соң гаринди кошның 21 көнгә дәвам ителә. 21 көн içinde әгәр яңа очраклары килеп чыкмаса, бу 9 районда карантин безнең инде указ нигезендә ул инде истимат ителергә тиеш. Монда беренчедән көз көне менә ярминкалар үткәрүдә, сату алу, кош белән дә кош продукциясе һәм башка нинди менә шушы тавык, мул, каз, үрдәк, күркәме нинди генә кош булмаса да булсын, булуына карамастан алар сату алырга да сату итүдә тыела. Ләкин сүз 21 көн турында гына бара. 21 көн турында бара. Әгәр 21 көн эчендә аннан яңа очраклар әгәр билеп булмый бит. Чөнки ул бит вирус. Ул бит инде безнең югары патогенлы тавык кош гриппы бик катлаулы, бик шундый сәергә әйләнде. Чөнки быелгысы елда гына менә бүгенге көнгә 73 очрагы Рәсәй буенча күзәтелде. Тагын кайсы төбәкләрдә бар ул, бәлкем Гадел әфәнде сезгә бирергәдер бу сорауны. Якын тирәдә башка төбәкләрдә дә бармы, күренәме аны очрак? Бу турыда мен әйтеп китәм. Ул бит инде бу кош гриппы ел әйләнәсенә безгә бу җирдән куркыныч яный. Ул бигрәк тә яз айларында күчмә кошларның елы яклардан әйләнеп кайта торган вакытында куркыныч вакыт санала. Ул быел да шулай булды. Күрше регионнарда Киров өлкәсендә, Удмуртиягә, Мари илендә ел башыннан, менә яз башыннан интегәләр инде бу җирдән. Быел ел башыннан 32 регион бу җирдән каза күрде, 73 очрак. Шуның 90%-ын акчарлыкларда вирус табылды. Соңгы очрак безнең бу Башкортстанда, анда кошчылык фабрикасы Башкирский дип атала. Ул безнең Лаеш районында урнашкан Ярател кебек зур фабрика, анда 3 миллионнан артык йомырка тавыгы бар иде. Шулай ук Яшел Үзән шәһәреннән 7 чакрымда гына Мари Эл республикасына керә инде бу кошчылык фабрикасы Приволжский дип атала иде. Анда 600 меңнән артык тавык бар иде. Ул кошчылык фабрикасы да яндырылды. Башка еллардан, үткән еллардан айырмалы буларак башка елларда әгәр бу җирне иң төп таратучылар булып кыргый үрдәкләр торса, быел әйткәнемчә акчарлыклар да бу вирус табыла. Әгәр кыргый үрдәкләр алар үзләре үлмәйдиләр, вирусны бик яхшы таратучылар булып тора иде. Акчарлыкларның үлеме 100%-ка җитә. Бройлерларны соеп бетердек без үзебезнең Шакировлар утарында. Ләкин 2 сентябрьдән, инде Аллага шөкер дип әйтер идек, 2 сентябрьдән хәзер көзгә ау сезоны ачыла үрдәкләргә күбесенчә. Айзат әфәнде, бу хәзер үрдәккә эш пошып тора бит инде. Кара үрдәгә дигәч, безнең тирәдә акчарлыклар ул кадәр күренми үзе. Ул үрдәкнең ширле икәнен беренче шамалап буламы? Яки тавыкнан инде кеше тавык асраса, аның кош грибыннан бройлерлар үлә бит инде алар.
Сер түгел. Баны ничек белергә, нәрсәдән үлгән, шиклеме түгелме? Үрдәкне бит инде аучы буларак атып төшергәндә бит берничек тә белеп булмый аның. Справка белән ашмый. Нәрсә әйтергә кирәк, аны берничек тә белеп булмый. Алар өчен ул симптомсыз үтә, чөнки аларның эчәклегендә инфекция була, анда бара ул һәм куркыныч ул зарарланган кошкорт белән контакт була бит инде, яки аның тизәге, яки башка төрле контакт аша ширне эләктергә мөмкин инде. Һәм сулыкларда 1 елга кадәр инфекция вирус саклана. Бу инде казларга күчәргә мөмкин дигән сүз. Казларга да күчәргә мөмкин. Һәм монда нәрсә әйтергә кирәк? Ниндидер профилактика чаралары алып барыр өчен беренче чиракта ничек итеп һавадагы үрдәктәме, суда утырган үрдәктәме булган вирусның ничек итеп читлектә йомырка салып утырган тавыкка барып җиткәнен тикшергә кирәк, аңларга кирәк. Ничек итеп анда нинди промежуточный звено булганмы дип әйтим, ничек итеп ул эләккән. Әгәр дә шунда эшләгән кеше балыкка барып берәр ничек итеп су буеннан ияртеп кайтканмы? Шул ук балыкның эшләгеләрен тавыкларга ашатырга мәсәлән. Шулай ук теге һәрбер ситуация тирән итеп өйрәнелергә тиеш, тирән анализ булырга тиеш. Нәрсә моны сәбәпчелек булып чыккан? Менә шунда ук әйтеп узыгыз әле, җинхар өчен балык ашату дигән әйбер бар инде ул авылда, дәйме? Башын эшләрен бирү дигән әйбер. Кырүрдәге белән дә шундый ук хикмәт булырга мөмкин. Әгәр дә тавыклары, бройлерлары булса, бүгенге көндә дә нинди очракта бу вирусны битереп була? Әйтик, шул ук кырүрдәген йолкыдан эшен алдың ди, шул ук савытларың синең хуҗалыкта йөрсә, ул күчә дигән сүзме инде? Әллә кайнар су сипсәң, сода белән ышкып юсаң битеп китәме ул? Дезинфекция чаралары үткәргә кирәк. Монда 100% берничек тә теге гарантия биреп булмый. Монда шул контактта булган кеше зур куркыныч астында дип, группа риски дип атала инде. Дезинфекция нәрсәдән гыйбарәт ул? Ничек итеп уздырырганы бәлкем ветеринарлар да әйтер безгә. Дезинфекциягә килгән вакытта иң беренче без инде менә кипятук дибез без инде, кайнап торган су. Беренчедән. Икенчедән, хәзер инде элементарный без әнә ковид вакытында кулланабыз, төрле антисептиклар кулланабыз. Аннан соң хлор содержащий дибез инде, хлор содержащий таблеткалар бар. Бездә бит ника дигән менә препарат бик киң куллана. Бар бит моющее средство дибез инде, юатырганнар, сабынып. Бар дезинфекционный. Конечно, монда бик зурлы личный гигиена дигән әйбер. Бу инде бу балык, менә бу калган балык или кырмырдагының атканнан соң эшләре, башы, аягы дигәнгә түгел. Даже менә кемдә кем бүген шәхси курсларга әгәр менә беренче чиратта без әһәмият бирәбез, чөнки бездә бит Татарстанда бик күп юктыр инде авылда йортлар, каз, үрдәк, бройлерлар күркә тотмаганнар. Менә анда именно айырым тоту, закрытый, ябык, кием салым, үзенең керә торган киеме булырга тиеш аның нидәгенә салып. Шулар янына гына. Шунда гына аяк киеме булсынмы, баш киеме, кулга киятгән бияләйләрме, хоз инвентарь дибез инде, көрәге, сәнәге, бөтенесе бер кеше, чиләге, тагарагы, бөтенесе дә. Аннан соң каяңына алган вакытта тагын безнең әйтәсе шул, без бит инде күпчелек шаракта менә каян эләгә белмибез әле. Бүген көндә әйтәбез без менә кырвдагы дигәндә башта. Аннан соң менә карлыгачлар дигәндә күгәрченнәр дибез инде. Кыргый кышлар алып килә дибез инде күбрәк шаракта. Менә шушылар белән контакт ясамаска ашык. Аннары тотарга бар күпчелек шаракта менә йөртәләр. Казларга да үзенә күрә безнең бар приказ, казларны ул ябык булырга тиеш. Бар авыл җирләрендә су янына баралар, әйтәләр, ул су кышы диләр. Анага су кирәк диләр. Без ничек тотып диләр. Менә инде менә шушылар, шулар аркасында килеп чыгарга мөмкин, шул казлар үзләре. Казлар алар анда инде бөтен авылың белән саубуллашасы була ул. Аннасы авыл гына түгел, республикага менә бит ул бүген менә без әле әйтәбез дә, без бит әле турист сәптәгенә экономик үсеш саныйбыз, фәлән сум дип. Лениногорский кошчылык фабрикасында. Әле без бит хәзер регионализация буенча хәзер менә 9 әйттек бит әле 9 районнан. Аннан без бер кайда продукция чыгара алмыйбыз. Аннан сата да алмыйбыз. Терек кышлар турында сүз дә юк. Әле Лениногорскийдан теге 21 көн узып, карантинны алып ташлаганнан соң ярты ел үтә. Ярты елдан соң да әле безгә әле әйтерләр, сезнең анда эшләп бетермәгән эшләрегез бар. Сезнең менә шушындый, сездә бик күп, бездә бит менә мөслимне алып карыйк, мөслим
районының гына 30-га якын крестьян фермер хуҗалыгы бар. Тукай районында 5 миллионда 700 чаллы бройлерда тирәсендә, әгәр турыгын әйтсәк, 20-25 километр радиусында анда 15ләп, 20ләп крестьян фермер хуҗалыклары эшкуарлар бүген көндә тавык бройлер белән күкәй сагына торган тавыклар, казлар, үрдәкләрен үрчетәләр. Аларда күбесендә менә шуңа мин үзебезнең чыгыштан файдаланып әйтәм инде, җиткерәсе килә. Менә без инде бик каты менә быел журналда безнең министрлыгыбызда, авыл хуҗалыгы министрлыгында инде безнең менә рәис үткәрелгән җомга көнне генә булды безнең тегатнаны шушы очрак чыгу аркасында. Бу бит инде бик зур югалту дибез. Чөнки менә Башкортстанда карамастан зур әйтеп үтте Габдулла Хузмаевич 3 миллионнан артыганда 3 миллион 600-га якында Мария анда 600 мең шундый ук безнең күршеләрдә. Әле бит күпме күкәй китте. Хәзер шушы ул киткән күкәй исәптәме ул сүз уңаеннан? Бөтен исәптә аларны кайтарттык без, аларны шул фабриканың территориясында түгел, потому что шәһәрдә. Бүген әйләнештә түгел, куркасы юк инде. Юк, куркасы юк, алар әйләнештә түгел, алар барысы да контрольдә, чөнки Меркурий аша, алар безнең бу мәсьәләдә Берт әфәнде мен истәп әйтер идем. Нинди генә мал табибы никадәр генә аның опыты булса да, кыш гриппын кышның өстенә карап белгилей алмый, шуңа күрә без әйтәбез инде, әгәр үлем бар икән, лабораторияга тапшырырга, лабораторияга моны билгелей ала кыш гриппын. Безнең инде республика буенча бар ябык режимда эшли торган кышчылык фабрикалар, алар аңлашыла, анда аларның таләпләре бар, ул таләпләрне алар үтәйләр. Безнең инде республикада слабый звено дип әйтәбез инде, ул безнең шәхси хуҗалыклар һәм КФХлар. Менә алар турында без рекламадан соң әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Безнең белән калыгыз. Тойон Нуктасы студиясында Лениногорск районында кошчылык фабрикасында табылган кош гриппы турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Демәк, Лениногорск һәм аның тирәсендәге тагын 8 районга карантин кертелде. 21 көн дәвамында бу күзәтү режимы булачак. 21 көннән соң инде безнең буржуларыбыз шуның белән бетеп китер дигән өметтә калабыз без. Дезинфекция турында сөйләштек, кошлар янына ничек керергә икәнлеген әйтеп уздык, шәхси хуҗалыкларга килеп терәлгән идек. Кадрия ханым, монда сүз сезгә инде. Ничә баш тавык асрыйсыз бүгенге көндә үзегездә? Мин фермер буларак 2 районда эшлим, Яшелүдән районы, Осиновода, Алексеевск районында. Алексеевск районында казапкәләре мине маточный, быел ремонтный молотняк создавать иткән идем. И Осиновода в основном бройлерлар, индейка үстерәбез инде. Но безгә фермерларга тагын да катлаулырак кешеләргә без күбрәк бит инде оптовиклар белән эшлибез. Вот, шуңа күрә безнең закрытый тип тоже аларны территорияга оптовикларны кертмибез берсендә. Дисбарьерлар, әгәр үзебезнең рабочийлар, эшчеләр дисбарьер, санпропускниклар аша, әгәр дә машина специально территорияда гына йөри, чтобы куркыныч инде эшләргә, курсакбыз да эшлибез, эшләргә кирәк, потому что ит тә кирәк, бөтенесенә сатырга да кирәк, кеше халык итсез тора алмый, фермерский натуральный продукт сырыйлар, шуңа күрә. И Кош гриппына каршы берәр төрле профилактика чарасы бармы? Менә бу саклану чараларыннан тыш. Киемне алыштыралар, аяк киемен алыштыралар, машиналарны юалар, территорияга кертмиләр. Ярар, ябып куйдык ди шулай итеп. Но күбрәк хәзер авыл халыклар белән эшлибез. Там аларга бит инде информация күп җиткми. Аларга киләләр икән, алар безгә кышларны. Аларга уже нотациялар бирәбез распечатанном виде, чтобы аларга янарсын тагын оптовикларның белән контактта булабыз. Потому что кайсы бер оптовикларга барабыз, үзләренең хуҗалыкларына текшерәбез, аларны нинди условияларда бездән алган кышларын нинди условияларда саклыйлар. Барасын кайсы берләрендә вообще идеальная чистота, кайсы берләрендә берсәк желает лучшего, конечно. Шундый моментлар да бар. Берәр төрле препарат бармы? Дару дип әйтимме инде, вакцина, прививка, әллә нәрсә? Кош гриппына каршы андай бер юк.
Шуңа күрә ул безнең высокопатогенный дип атала, ул гел үзгәреп тә тора, аңлавымча. Мутация бар. Мутациясе бик көчле. Кешегә зыян сала аламы кош гриппы? Менә бездә булган формасы дип әйтик инде. Хай шуннан гына кайткан кудагый Лениногорскидан тавык берип җибәргән иде. Харап булдым дип куркырлыкмы бүгенге көндә? Бүгенге көндә статистика буенча карасак, инде 1200-га якын очрак бар кешеләрнең шул кош гриппын эләктерү буенча инде. Күпчелек очракта кызганычка каршы үлем белән тәмамлана, чөнки грипп бит инде аны башка грипплар кебек температура күтәрелә, озноб дибез бит инде, тән калтырый башлый, теге мускуллар авырта, буыннар сызлый башлый. Монда инде үз вакытында тиз арада мөрәҗәгать итәргә кирәк, больницага дип әйтик. Монда сәламәтлегенә кеше төрлечә карый бит инде. Кемдер төшкерсә дә скорый чакыра, кемдер булай гына әйткәндә җыгылып үлгәнче йөри бит инде. Моңа хәзер әлбәттә җиткерергә кирәк түгел. Һәм дә ки анамнез дибез бит инде куйганда, аны ПЦР белән генә билгели алабыз бит инде. Именно шул кош грибы икәнен соңыннан гына шул анализдан соң гына түгел әйтеп була. Һәм сораулар бирелергә тиеш бу пациентка шик булганда, ул чит илдә булмаганмы, Индонезия, Азия илләрендә булмаганмы, әгәр дә булмаса, үзебезнең Россиядә шул кош грибының очраклары булган регионнарда булмаганмы ул, әгәр дә аның хуҗалыгында кош-корт бармы, я булмаса ул кош-кортлар белән эшлиме дигәндә шундый сораулар һәм башка инде клиник картина буенча моны төгәлләп була инде. Һәм дәвалауга килгәндә, монда тагын теге пациентның бит инде хәленә карап, витаминнар, постельный режим гынамы дигәндәй күп итеп су эчергәме, я булмаса ИВЛ дибез бит инде, я инде реанимация, теге катлаулы очракта шундый катлаулы дәва таләп итә инде ул. Дөрестән дә уеныш түгел, ләкин нәрсә генә булса да, халык иң беренче чиратта коты очып тора. Сездәге кебек теге йөзәрләгән 1000 баш кош булмаса да, 15 кенә баш булса да, хай бетерәләр. Җәй буе үстергән казлар хай алып китмәсләр микән дип инде. Менә сез дисциплина, сез менә шәхси хуҗалыклар турында әйткән вакытта, дисциплина турында да әйтергә теләмәдегезме? Яшереп калдыру, миндә дә бар дигәнне әйтмәү, каядыр ябып кую, андый очраклар бармы гомумән? Менә мин баштан әйтер идем, безнең бит инде кышчылык фабрикалары бар. Алар ябык режимда эшләргә тиешләр, бу турыда алар беләләр. Бу мәсьәләдә бер генә кыска гына әйтеп әйтер идем мин. Урысларның бит инде әйтә торган сүзләре бар, теге инструкция кан белән языла дип. Ул таләпләр бар, моны үтәргә кирәк, алар бу турыда беләләр. Шәхси хуҗалыкларда ул бит инде безнең әйткәнемчә ул теге слабое звено. Анда да Аллаһ Тәгалә сакланганны саклармын дигән бит. Шуңа күрә менә кыш сатып бирүчеләр бит инде бар, без аны беләбез. Документсыз алмаска кирәк, рөхсәт кәгазе булырга тиеш. Күп районнарда, күп авылларда тавыкларны бит инде акчаларда чыгарып җибәрәләр. Менә куркыныч янаганга күрә мондай әйберләр булырга тиеш түгел. Шәхси хуҗалыкларда тавыкларны ябып асрарга кирәк. Компенсация мәсьәләсенә килсәк, 15-20 тавык юк ителсә дә, ул компенсация дигән әйбер була торгандыр бит инде, барбер. Аны шәхси хуҗалыкларга килгән вакытта, әгәр менә беренче менә бу Лениногорский кошчылык фабрикасының безнең 5 километрда шәһәр керә инде Лениногорский, нары иш населенный пункт дибезендә. Аларда әгәр безнең указ нигезендә без аларны хәзер юк итәргә тиешле. Чөнки аларны калдырсак, бу бит инде белмибез, аларда бу ачак инде, дөресен әйткәндә, ачакта. Юк итәргән вакытта аларга компенсация түләнә. Әгәр үзләре добровольно бирсә. Була безнең, без инде ул нигә җитмәсләр дибез, чөнки анда күп түгел, где-то 1500-га якын беренче исәпләүләр буенча, менә бу безнең инде дәүләт ветеринарий берләшмәсенең исәпләү буенча 1500-га якын кош бар. Вот аларны без һәр кеше үзе теләге белән бирә икән, алар белән һәрберсе белән договор төзелә, һәм безнең комиссия бар, комиссия шул указ нигезендә аларга компенсация түләнә. Әмма ләкин менә Лениногорский кошчылык фабрикасына килсәк, бүген көндә biz аларны 22 елда тикшергән идек, безнең күрсәтчелек буенча. Аннан 23 елда да
Безнең инде мораторий булганга күрә тикшерүләр соңгы 22-дә быелгысы елда бик аз күләмдә булды. Бу инде шул прокуратура согласованиесе белән генә. Вот аларның ветеринар санитар таләпләре анда үтәлмәй торганнары бар, чыраклары бар. Безнең язылды. Шуның аркасында вот компенсация бирмәү безнең 139-нчы маддә буенча ул февральдән быелгысы елда ул үзенең көченә керде. Алмау әле икеле. Таләпләр үтәлмәгән. Таләпләр үтәлмәй. Безнең таләпләр алар инде елны-елында бу инде шулай ук бу беренче чиратта зур кышыл фабрикаларына тугарата итәбез. Әмма ләкин крестьян фермер хуҗалыкларында, шәхси эшмәкәрләрдә кемнәр бүген шөгыльләнә кошлар тоту буенча аларга да түләү булмаячак. Шуңа күрә менә безнең әйтәсе килә, менә бу чыгыштан файдаланып, исләреннән чыгармасыннар. Юк итүгә килгәндә, шәхси хуҗалыкта ягылып үлгән бройлер яки тавык сәбәбен белү өчен инде ветстанциягә барырга кирәк дип аңлыйм. Бу һәрбер район үзенекенә мөрәҗәгать итә ала инде. Мондый мөмкинлек бар. Безнең специалистлар бу турыда беләләр. Алар пробалар дип әйтәбез инде, аны Казанга җибәрәләр. Казанда тикшерелә. Ул безнең тулысы белән ул эш җайга салынган. Бу компенсация мәсьәләсендә кыска гына итеп мин булай дип әйтер идем. Ул шәхси хуҗалыкларга аларның бит инде гаебе юк. Менә бу Лениногорский кырчылык фабрикасын мәсьәләсендә карасак, шәхси хуҗалыкларга компенсация була. Кырчылык фабрикаларына алар таләпләрне үтәмәсәләр, аларга яки әз күләмдә, яки бөтенләй дә компенсация түләү булмый. Бу бер караганда мен теге дырфа итеп әйтәм, элек бит түләнә иде. Быел ул менә 1 сентябрьдән генә әле бу постановление правительство эшли башлады. Ул менә бу компенсация түләнмәү аларга таләпләрне үтәү өчен бер этәргеч булыр дип без уйлыйбыз. Чөнки шундый монда исемнәрне атамыйбыз инде, шундый кырчылык фабрикалары бар. Елдан ел бу таләпләрне үтәмиләр, алар таләпләрне беләләр, таләпләрне үтәмиләр. Таләпләрне үтәмиләр икән, компенсация булмаячак. Менә шуны аңлап калсыннар иде. Кадрия ханым, ни дәрәҗәдә катлаулы бу таләпләрне үтәп бару? Шуның белән генә мәшгуль без, тавыкларны ашатырга да вакыт юк дигән уйлар килмәйме кайсы вакытта? Килә. Кайсы вакытта шулай була. Тамаш эшләр күп, бөтен эшләр үткәреп булмый. Но тырышабыз эшләргә, тырышабыз. Анда бит Альберт әфәнде, менә мен истәп әйтер идем, үтәп булмый торган таләпләр юк. Ләкин вакытны ала торган әйбер. Кыймасы булырга тиеш. Анда угатшар үсәргә тиеш түгел. Нигә? Анда кыргый кошлар ялый. Кешеләр юынып керергә тиешләр. Аның бит ул санпропускник дип әйтәбез. Аның санпропускниге булырга мөмкин. Кешеләр юынмыйча керергә мөмкин. Анда хәлләрдә булырга. Бу теге человеческий фактор дип әйтәләр бит урысча. Менә мондай әйберләр бүгенгесе көндә булырга тиеш түгел. Ул таләпләр бар икән, аларны үтәргә кирәк. Йомгаклау соравы булыр. Ахырысы көзгә кирип барганда инде теге кошларның китәр вакыты җиткәндә бу очракның килеп чыгуы мине бераз аптыратты әлбәттә. Ләкин менә шушы көз айлары белән бу әйберләр кабатланмас дип өметләнә алабызмы инде? Китеп бетәләр бит инде хәзер күпчелеге. Әгәр дә безнең төньякта регионда шир барлыкка килеп, бездә барлыкка килсә, без инде кошлар алып килгән дип уйларга безнең сәбәп булыр иде. Ә монда бит инде Башкортстан күршедән көньяктан төньякка таба килә дип әйтик инде. Шуңа бу вакытта кошлар гына сәбәпче булды микән дигән риторик сорау булырга тиеш. Килешәм, бу бик теге мантык буенча бары булды. Дөрестән дә, кадерле дуслар, бу очракта без нәкъ менә шул әлеге дә баягы кеше факторы турында әйтәбез. Әлбәттә, бөтен нәрсә артыннан да ветеринарлар гына да күзәтеп бетерә алмый. Шуңа күрә хуҗалыклар арасында да алыш-бириш иткән вакытта кайдан килгән, кемнеке ул, нинди документлары бар, барысын да бер үк тикшерә күрегез. Шуннан башка булмый, уен эш түгел. Бүгенге көндә кош гриппы дип кенә әйтеп ияләшеп беткән булсак та, аның нәтиҗәләре бик аянычлы булырга мөмкин. Бүгенгә менә шулар. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Зур рәхмәт.